Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында кым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы, тарих фәннәре докторы, профессор, танылган җәмәгать эшлеклесе Индус Таһиров. Индус Ризакович, исәнмесез. Исәнмесез. Сезнең белән бу тапшыруда очрашуыбызга, беренче очрашуыбызга 4 ел вакыт узып киткән. Вакыт шул кадәр тиз уза, ул чорда без сезнең белән әле Индус абый Трампның хакимияткә килүе турында да, Путинның Сириядә ИГИЛгә каршы сугыш башлауы турында, очкыч бәрелеп төшерү аркасында Төркия белән Россия арасындагы мөнәсәбәтләрнең бозылуы хакында сөйләшкәнбез. Менә 4 ел эчендә әле шушы вакыйгалар гына да инде 180 градус борылыш алып, инде тарихка кирип бара. Шәхсән мәсәлән сезнең өчен бу 4 елда нинди үзгәрешләр булды? Дөресен генә әйткән чагында 4 ел ул безнең өчен юк. Чөнки шул кадәр тизлек белән бара кайбер вакыйгалар, кайберләре шул кадәр акрынайып бара. Алар берсе-берсенә кушылып, дөньяның кай вакыт кайсы якка барганда гына бетереп булмый. Менә шушы нәрсәләр бар. Безгә инде иң беренче чиратта ул әлбәттә Россия язмышы. Ул әлбәттә инде безнең өчен Татарстаныбыз язмышы, халкыбызның язмышы. Иң беренче чиратта әлбәттә безнең халкыбыз татар халкы. Шуның өчен бүгенге көнне ни хәлдә, кичә ничек булган, һәм киләчәген инде. Менә шушы сораулар һәр вакыт борчып килде. Ләкин никадәр авыр бармасын Россиянең тормышы. Татарстан, татар халкы менә шушы елларда ныгый төште. Дөресен әйткән чагында. Аның эчке дөньясы байыганнан байый тора. Һәм татар дөньясы бүгенге көнне бердәм рәвештә яши. Чын мәгънәсендә ул Татарстан гына түгел, күрше регионнарда, хәтта Себер татарларда шул кадәр үзләрен чын татар итеп хис итәләр. Ул менә безнең бөтенлегебезгә әлбәттә бу зур бер өлеш дип әйтергә кирәк. Шуның өчен менә бу 4 ел нәкъ менә шушы еллар, шушы вакыйгаларны кичереп, Россия язмышында кичереп әлбәттә ул бит Россиядә кирәк безгә. Ни өчен дигәндә безнең күпчелегебез татарның Россиядә яши. Кайбер вакыт әйтәләр бит, менә татарлар Татарстан Россияны таркаталар. Һәр вакыт шулай әйтә килделәр. Ләкин һәр вакыт татар факторы Россияны беренчедән барлыкка китергән фактор. Мәскәү дәүләтен кемнәр барлыкка китерде? Рус белән татар икесе бергә. Һәм инде кискен һәм шул кадәр җаваплы елларда татарлар үз сүзләрен әйтә килделәр һәм Россиянең яшәешенә зур өлеш керттеләр һәм бүген дә шулай кертәләр. Индус Ризакович, сез Россиянең бигрәк тә менә революция чорындагы һәм аннан соңгы еллардагы вакыйгаларны, тарихны бик тирәнтен өйрәнгән галимнәребезнең берсе. Инде мин сүземне ни өчен шуннан башладым? Чөнки бүген без әңгәмәбездә берникадәр менә Татарстанның соңгы 100 елдагы тарихына күз салырбыз. Бу юктан гына килмәгән. Без быел инде май аенда Татарстан автономиялы Совет Социалистик Республикасының оешуына 100 еллыкны билгеләп үтәчәкбез. Әлбәттә, бу тарих өчен бик зур вакыйга. 100 ел. Шул ук вакытта менә бүгенге Татарстан халкы өчен, бүгенге Татарстан өчен һәм бигрәк тә бүгенге татарлар өчен аның әһәмияте нәрсәдә дип саныйсыз? 100 ел ул безнең халкыбызның 2000 елга якын тарихы өчен мизгел генә. Безнең өчен ул зур вакыт, бик зур һәм күп вакыт дип әйтергә кирәк. Монда нәрсәләр генә булмады, ничекләр генә нәрсәләр генә кичермәде татар кешесе. Республикабыз гомумән искиткеч менә шуны гына әйтергә мөмкин. Татар халкы теләсә нинди шартларга да күнегеп, яши белеп, үз җаен таба белә торган халык. Менә без әйтәбез 100 ел. Ул 100 ел бит ул гады 100 ел түгел. Ул 100 елга бит кирү кирәк иде әле. Татарның бит әле чын мәгънәсендә әзерлекле рәвештә шушы 100 елның башына килү кирәк иде. Ул нинди әзерлек? Нинди әзерлек ул? Менә biz әйтәбез, бар татар яңарышы дип әйтәбез. Мин инде аны кай вакыт яңарыш дигән сүзне башкача әйтергә телим. Чөнки татар кешесе бер кашанда искермәгән, бер кашанда йокламаган. Һәр вакыт татар
пыскып болса да яна торган, иң авыр елларында да, һәм аның эчке дөньясы һәр вакыт хәрәкәттә булган. Хәрәкәттә аның канында дәүләтчелек. Уянган мулкан, әле юкмы, ләкин аның уянасы бар барыбер. Менә без, менә шушы 100 елга якынлашканда аның уянуын күрәбез. Уянуын ни рәвештә уяна? Беренчедән, әлбәттә монда әйтергә кирәк, татарның әзерлекле булуын. Татар халкы тырыш кына түгел, иң укымышлы халык Россиянең. Менә моны бүгенге көнне ачыктан ачык әйтергә мөмкин. Моңа тулы дәлилләр, русларның үзләренең әйткән сүзләре бар һәм алар аны тулысы белән раслыйлар. Әйтик, 1887 елны нәрсә дип әйтелә? Татарлар, Монастырский дигән бер журналист, Россиянең иң укымышлы халкы ди. 1887 ел бит бу. Әле Россиянең үзенең йоклаган вакыты. Аннан соң Монастырский дигән, бу Монастырский була инде монсы. Аннан соңгы әйткән, менә Владимир өлкәсендә, шәһәрендә яши торган тарихчы, бүгенге тарихчы, ул күп материалларны өйрәнеп бер фикергә килә. Руслар татарларга иң мәгълүматлы халык буларак һәр вакыт сыена килгәннәр дип, һәм сыенганнар да. Моның шулай икәнлеген официаль рәвештә Коблов дигән кеше, ул милли мәктәпләрнең инспекторы буларак, Казан губерниясе һәм башка тирә-якта губерналарның инспекторы буларак яза. Татарлар бүгенге көнне процент ягыннан күпкә башкаларга караганда, хәтта русларга караганда да укымышлы халык дип яза. Һәм аңлата, һәрбер авылда кичкенә генә булуына да карамастан мәктәп бар, мәдрәсә бар, мәчет бар. Менә шушында һәрбер татар кешесе белем ала. Һәрбер татар кешесе, һәм моны кемнәр эшли? Кемнәр эшли моны? Моны муллалар ди. Булыр булмас бәягә яки бөтенләй бушлай эшлиләр ди. Демәк, менә безнең халкыбыз иң укымышлы халык. Укымышлы дигән сүз нәрсә ул? Ул бит китап укырга кирәк дигән сүз. Газет, журналлар кирәк халыкка, әгәр дә ул укымышлы икән, аңа мәгълүмат кирәк. Мәгълүматка омтыла. Һәм менә монда шунысын да әйтергә кирәк. Татарлар китап чыгару буенча руслардан соң иң беренче урында булалар. Менә әйтик, 1909 елны татарлар 439 исемле китап чыгаралар. 439. 12 елны 361 китап чыгаралар. 13 елны 340 исемле китап чыгаралар. Күпме бу, азмы? Әгәр дә әрмәннәр шушы елларда, шушы 13 елда 257 исемле китап чыгарган булсалар, грузиннар 237 китап чыгарган булсалар, татарларныкы бөтенләй башка. Украиннар 228 китап. Белоруслар гомумән 2 генә китап чыгаралар шушы нидә. Бит китап чыгару дигән сүз ул бит гади гына сүз түгел. Менә без бит әйтәбез, бүген дәүләт бастыра, дәүләт эшли. Юк, моны дәүләт түгел. Моны татар үзе үз мөмкинлекләренә таянып, үзенең мөмкинлекләре бар икән, ул нәрсә дигән сүз? Аның әзерлекле байлары бар. Ярдәм итә торган халыкка. Менә шушы мәгърифәтне аякка бастыручы, шушы китапларны чыгаручы. Әлбәттә, менә монда нәрсәнең үтәргеч икәнлеген отрырга ярамый. Нәрсә уята менә шушы җыелган хисләрне, омтылышларны. Беренче рус революциясе. Тукай бит юкка гына әйтми. Уяндык без 5-нче елның бер таңында дип. Юкка гына әйтми бит ул аны. Чыннан да менә шушы җыелып килгән татарның ичке потенциалы хәрәкәткә килә. Ана шул китаплар, ана шуның күренеше ул, шуның күрсәткече ул. Инде сызакыш менә бу күтәрелеш дип әйтик, 17 елга кадәр булган күтәрелеш. 17 елгы революция аларны бераз тоткарламадымы аннан соң? 17 елның октябрь революциясы иң яхшы вариант түгел.
иң начар вариантларының берсе дип әйтергә кирәк. Ни өчен дигәндә, менә татар потенциалын хәрәкәткә китерү өчен демократик дәүләт кирәк иде. Чын федерация кирәк иде. Ләкин булар булмый калалар. Ягъни аңа җирлек булмады. Тагын да үсеп китә. Әйе. Менә әйтик, шушы революциядан соң, беренче революциядан соң татарлар 30-дан артык газет, журнал чыгара. Монда бит чыгару гына түгел, аның бит укучылары кирәк, укучылары бар. Менә жандарм материаллары буенча күрәбез, шушы китапларны, газеталарны кыш диме, җәй диме төрле җирләргә таратулар, бер туктаусыз. Һәм уку, менә искиткеч Питерны гына әйтмим, Мәскәүне генә әйтмим, Казанны гына әйтмим, кичкенә генә шәһәрләрдә татар китапханәләре, уку заллары. Бөтенесе демәк, менә шушы 17нче елга татар шушы потенциал белән килә. Шушы потенциал белән. Шуның өчен әгәр дә учредительное собрание тормышка ашып, чын мәгънәсендә федератив дәүләт барлыкка килгән булса, татар бөтенләй башка була иде. Менә сез әйтеп киттегез, 100 ел эчендә нинди генә вакыйгалар булмаган дип, әйеме? Мәсәлән, әгәр дә шәхсән миннән сорасалар, нинди шау-шулы вакыйгалар белән сезнең күңелегездә менә шушы тарих дип, мин иң беренче чиратта ничектер менә күз алдына килә, шул оешканасын, Тайсыр оешканасын инде 20нче еллардан соң 30нчы елларга таба колхозлашу еллары, бик шау-шулы еллар. Ondan килеп репрессия еллары ничектер күз алдына килә. Аннан инде ватан сугышы, аннан соң шәхес культын фаш итү, һәм инде илнең ничектер менә индустрияләшүе һәм илне торгызу еллары дип әйтик инде. Менә колхозлашу елларына килсәк, чорына килсәк, Ризакович, сез ничек уйлыйсыз? Бер яктан бит инде хөкүмәт моны ниндидер яхшы ниеттән башлый күрәмсең. Җирле түрәләрнең артык кылануыннанмы? Мәсәлән, шул ук Татарстанда гына да 12 меңгә якын, ялгышмасам, яхшы эшләгән хуҗалык таркатыла. 40 меңләп кеше чит төбәкләргә сөргенгә куыла. Менә моны ничек аңлатырга? Менә бу зур артка чигенеш була түгелме? Менә миллионга якын кулак дип аталган кеше сөрелә. Әйе. Иң эшлекле халык, иң булдыклы халык татарлардан да шулай. Һәм инде Бұлар сөрелгәннән соң колхозлашу. Кемнәр һәм ничек эшлиләр? Әлбәттә, изге ният белән эшләнә. Ләкин менә безнең материаллар күрсәтә, колхозлашуга бик нык каршылыклар була, бик көчле каршылыклар. Әйтик, буа өязен ал. Анда хәтта хатын-кызларда чыга шушы сәясәткә каршы, колхозлашуга каршы. Кирәкми безнең колхозлар, безгә колхозларыбыз. Бездә кулаклар да юк, барыбыз да тигез дип әйтәләр. Шушы ул документлар бар, алар сакланган. Дөресен әйтергә кирәк, әле бүгенге көндә без аны тулысы белән халыкка җиткерә алганыбыз юк. Бу безнең максатыбыз булып торырга тиеш. Күрсен халык. Ул колхозлашу бер яклы гына түгел ул. Ул ике яклы, өч яклы, хәтта 4 яплы да дип әйтергә мөмкин. Яклы гына түгел, яплы. Ни өчен дигәндә, менә шушы кулаклар сөрелгәннән соң башка буын барлыкка килә. Башка буын, менә колхозчы, ул аларның эчке кичерешләрдә башка. Ләкин нәрсә ул колхоз? Колхоз, әйтик, аннан китергә ярамый, рөхсәт ителми. Син әгәр дә кайдыр булса китергә телисең икән, сиңа справка, паспорт юк, паспортсыз кая барасың? Менә моны әйтергә кирәк, бу нигездә, менә шу крепостный правоның бер чагылышы. Моны шулай ук онытырга ярамый. Шуның эчендә бит менә шушы культ биткәннән соң, әйтик, Хрущев заманында паспортлар бирергә рөхсәт ителде халыкка, һәм халык бөтенләй башкача яши башлады. Ләкин бит инде буларның икенче уңайсыз яклары да бар. Булар бит кичәге колхозчылар. Алар бит бүгенге көнне чын мәгънәсендә үз тормышларын алып бара торган кешеләр түгел әле. Ләкин безнең язмыш, менә эзәрлекләүләр. Әлбәттә. Менә республика оешыр алдыннан аңа каршылыклар бик күп була. Бик күп каршы шовинистик кешеләр дип әйтик, коммунистларның үзләре арасыннан да каршылар бик күп була.
Hem nerseni көрсетелер. Ne için bulmasın bu respublika? Ne için Tatar devletli bulmasın? Çünkü Tatarlar imiş mine bu senekçiler vastanesinde katnaşkan. Senekçiler vastanesinde Tatarlar gınatıyor. Barsı da katnaşı. Barsı da katnaşı. Ne için degende çünkü bu halkını talav, anın aktık ekmegin tartıp alıp, prodrazörsk krevşinde iş etüünün neticesi. Halk düze almış olsunlarga. Köterdiler. Hem indi mağa karşı çıkışlar, en işik. Vastaniyalar. Buna bir krallık iş bilen bastırılar da var. Eytik mine Şakmay degen avul, bugünkü günde ol Yanı Çeşme rayonunda ol, bugünkü günde. Әйе. Mine şuşu avulga Венгрлар, интернационалист деп аталган отряд келіп, шушындагы халыкның 36 кишини аттыра bir yola. 16 yurtqa ут түртелер. Hem birevge de çıkarga mümkünlük bilmeler şuşunda. Bu nerse degen söz bu. Bu elbette bu mehabbet tudurmayı. Әйе. Bu Властька. siyasetke. Elbette karşılıklar. Elimin mine anın muzeyinde de bulganım var. Eli ol muzeyde de mine bu meseleler tolusu bile şağıldırılmagan. Şağıldırılmagan. Ol materyallar var. Alarını şolay көрсетергә керек. Dürüst tarih bizning için birinci orunda bulurga tiyиш. Менә без әйтеп киттек инде минус тамгасы белән шул колхозлашу елларының минус тамгасы күпмедер дәрәҗәдә име шул аннан соң 30-нчы еллардан башлап репрессия дип әйтик. Шул мәсәлән Татарстан автономияле Совет Социалистик Республикасының башлангычында торган шул Сәйид Галиевлар, шул Солтан Галиевлар, алар бит берникадәр вакыттан соң үзләре үк шушы репрессия корбаннарына әверелә. Менә ничек аңлатырга? Аларның алып бара башлаган сиясәте инде Мәскәүгә ошамыймы? Нәрсә бу? Менә безнең татарлар дөресен әйткән чагында башкаларга ышанучан халык. Ышанучан халык. Менә шушы революция килгән вакытта ул Солтан Галиевлар, ул Сәйид Галиевлар барысы да шын күңелдән шушы идеяларга ышаналар, большевикларга ышаналар. Алар безгә шын мәгънәсендә ирек бирәчәк дип уйлыйлар. Ләкин башкача уйлаучылар да була. Шанмаучылар большевикларга, аларга каршы кешеләр дә. Татарлар арасында менә шу рәвештә бердәмлек булмый. Аңлашып нитә. Чөнки монда бит берничә вариант. Без Татарстан дибез бүгенге. Аны бит әле әйтик, менә мин әйткән елларда ук birinci revoliusiyadan so'ng ideyalar bit devletçilik ideyası çıkartıra. Aytik 15-yıl, 1915-yılda mene kileşekte şu devletçilikni ayakka bastırışı kişilerinin kaybirleri Tatar uşağı degen uyuşmayıştıralar. Ansı Peterburg'da bola. Hem mında İlyas Alkin'da, mında başkalar da şuşu krevişte. İlyas Alkin bitel ol, yeş malayıgına bitel ol. Ona Nindiler var 18 yaş bitinesi. Mene şuşunda yaşlar mene. Şuşun Galimcan Şeref mene Tatar uşağın ol uyuştıra. Hem bir küp sonundan revolütsiyada katnaşkan gömben şuşu yıllarının vakiyelerinin küreşteşleri olarak kişiler bir kübanda. Yani bu revolüsyonerlarның дип әйтик 17-нче елда көткән хыяллары соңа таба сүнә бара, ягъни алар кире процессны, кире реакцияларны күрә башлыйлар. Шул ук вакытта, мәсәлән, сез үзегез шәхсән Ленинны заманына күрә дахи кеше дип саныйсыз. Шулай саныйм. Гениаль кеше дип. Ни өчен? Чөнки türlü variantlar arasından большевикларның варианты җиңә. Мин ул яхшы вариант демим. Бу Ленинның шәхесе. Әгәр дә Ленин булмаган булса, Троцкий да шулай дип саный, Октябрь революциясе булмаган булыр иде. Аны бик күпләр менә Меньшевик Суханов шулай дип яза. Бу дип беренче калибрлы йолдыз ди. Черновлар белән аны берничек тә чагыштырып булмый ди. Чын мәгънәсендә гениаль шәхес ди. Аны шулай дип, шул вакытта әле революция булмаган. Шулар алдыннан менә шу нәтиҗәгә килә ул. Чыннан да менә монда шушы тарихның кискен борылышлары вакытында менә бу субъектив фактор иң беренче урында була. Менә Ленин шунда беренче урынга чыга. Мин әйтмим анысы яхшы дип. Ләкин бар әйтик Керенский, Александр Федорович, ул да Казан университеты, сен бер кеше.
Алар якташлар. Якташлар әле Лениннің аттестатына, документына аның атасы кол қойған була. Шундай рәвештеләр. Ләкин хөкүмәт башлыгы, вакытлы хөкүмәт башлыгы булып Керенский була. Аның мөмкинлекләре искиткеч. Нинди максат, ни өчен вакытлы? Ни өчен вакытлы? Учредительное собрание җыюга кадәр бу хөкүмәт вакытлы һәм ул шушы собраниене булдырырга тиеш. Менә шушы максат билгеләнә. Ни өчен булдыра алмый? Ни өчен булдыра алмыйлар? Булар имеш менә сугыш бара, империалистик сугыш бара. Туктасын, ул туктагач тынычлап сайлаулар үткәрәбез. Халык тынычланмый, чөнки сугыш бара, ачлык илдә. Икътисади таркаулык илдә. Армия сугышырга теләми. Шушы рәвештә большевиклар моны күреп ала. Алар нәрсә дип чыга? Бер нәрсәне дә көтмәстән сугышны туктатырга кирәк. Милюковлар нәрсә тели гадәт? Сугышта җиңеп чыгыйк. Төркияне яулап алыйк, Стамбулга үзебезнең байрагыбызны элик. Менә максат. Менә шушы максат аларны юкка чыгара. Милюковның бердәм һәм бүленмәс Россия идеясы аңарда. Соңыннан иммиграцияга киткәчтен ул бер фикергә килә. Бу безнең өчен бик зур хата булды ди. Менә бу идея ди, бердәмлек һәм бүленмәслек идеясы безне харап итте ди. Һәм фикергә килә. Россия тик федератив дәүләт булып кына яши алачак дигән фикергә. Индустрия, менә сез әйтеп киттегез, Ленин булса, булмаган булса ничек анда, мәсәлән, Лениннан соң килүче хакимият дип әйтик. Шул ук, мәсәлән, Сталинны алыйк, шул ук Берияларны алыйк. Әгәр дә алар, мәсәлән, хакимияткә килмәгән булса, ул чорда, башка кешеләр килгән булса, безнең тарих дип әйтик, шул ук Россия тарихы, шул ук Татарстан тарихы, ул башкача булган булыр идеме? Әлбәттә, булыр иде инде башкача. Менә бу чыннан да бик зур һәм кызык сорауларның берсе. Ләкин монда шәхестә генә түгел. Ленин, аның көрәштәшләре, алар илне бер партиялыкка китерәләр. Бер партиялык, бер нинди конкуренция, бер нинди альтернатива, бер нәрсә юк. Менә шушы рәвештә алар әлбәттә телиләрме, теләмиләрме, илне менә шушы таркалуга китерәләр. Менә Ленин дибез инде бит. Әгәр дә Ленин үзе исән булган булса, ул менә шушы федерация өчен конфедератив элементлары булган сәясәткә килгән булыр иде. Чыннан да менә ул авырып ята 22-нче елны. СССРны иглан итү вакыты шушы иде. Һәм яза. Әгәр дә мөмкин булса, чөнки каршы чыгучылар күп. Украина каршы, Грузия каршы. Һәм каршылар бар менә шушы СССР төзүлегә. Ленин янына барырга тырышалар, Ленинның алар белән хишитәрлек хәле юк, язып кына хәбәрләшә. Һәм әйтә, язып әйтә. Киләсе Советлар Союзында безгә республикаларның элеккеге мөнәсәбәтләренә кайту кирәк. Элеккеге мөнәсәбәт ул гражданнар сугышы вакытындагы фактик рәвештә конфедератив мөнәсәбәтләр. Әгәр дә Ленинга бер 15-20 ел вакыт бирелгән булса, ул шушы идеяга килгән булыр иде. Аның гениальлыгы шунда. Индустрия Закович, менә без әйтәбез ТАССРның ишуна 100 ел дип, әмма ләкин бит без шушы ТАССР составында дип әйтик, ТАССР булып, нибары 70 ел гына яшәдек. 20-нче елдан 90-нчы еллар башына кадәр шулай бит инде. Бу инде уртача алганда бер кеше гомере. Бу, мәсәлән, система өчен бу 70 ел, ул бик аз түгелме? Әгәр дә мәсәлән СССР таркалмаган булса дип әйтик, бу ТАССР системасы әле яшәргә аның көче бар идеме, юкмы? Менә ТАССРның гына түгел инде гомумән шушы илнең яшәү мөмкинлеге. Нинди рәвештә таркалды бит инде. Аны менә гаеплеләр инде менә таркаттылар, Ельцин таратты, Горбачев белгәләп, Шушкевичлар. Ләкин КПСС ВКПБ дип аталган вакытыннан бирлек, аннан соң КПСС шунда эшләп утыручы Черняев дигән кеше, Черняев ул тарих сүзе, көндәлек алып бара. Көн сайын диярлек.
Кем нәрсә эшләгән, нәрсәләр сөйләшенгән, әле аларның тулысы белән басылып чыкканы юк буның. Стенограммасы дип әйтәләр. Әйе. Менә шуның басылып чыккан өлешләрендә яза. СССР инде черегән иде. Ул ди бернинди ремонт белән дә коткарды дәүләт түгел иде инде. Аны үзгәртеп кору кирәк иде ди. Менә Авыл Горбачев краенда аның якын кешесе, ул аңа бик зур бәя бирә Горбачевка. Мин аның бәясе белән, тулысы белән килешә алмас идем. Ни өчен дигән чагында, әлбәттә Горбачевның илне бөтенләй тамырдан үзгәртеп кору мөмкинлеге бар иде. Бу рәвештә түгел, КПССка таянып түгел, гомумән аны бит сайладылар президент итеп. Президент булгачтан инде менә яңа конституция төзи башлар бит. Яңа конституциягә менә Татарстан дибез. Татарстан үзенең мөнәсәбәтен белдерә. Без бу конституциягә мустакил рәвештә кул куярга тиешбез. Союздаш республика. СССР саклансын, Татарстан союздаш республика. Менә максат. Менә бу позицияне Татарстанның особый позиция дип атыйлар Татарстаны. Шуннан да особая, чөнки беренчедән союздаш республика бул СССР составында, икенчедән илне таркатмас рәвештә. Менә бу бик кызык особый позиция, шуннан да махсус позиция бу. Кызык позиция. Менә Горбачев нишли? Иң җаваплы көннәр. Август 90-нчы ел. Август. Нәрсә эшли? Китә. Союз договорына кол куяр алдыннан китә, Фаруска китә ял итәргә. Ничек китәргә мөмкин? Нишләп китәргә мөмкин? Әгәр дә син җитәкче кеше көн сайын кемнәр белән булса да эш алып барырга тиеш. Кемнәрдер күндерергә тиеш. Кемнәр беләндер бәхәсләшергә тиеш. Кемнәргәдер аңлатырга тиеш. Син көн-төн эштә булырга тиеш. Авыл Фаруста. Һәм үзенең киткәннәренә, киткән чагында үзенең иярченнәренә, ярдәмчеләренә, аның урынына калган кешеләргә васыят итеп калдыра. Бер нәрсәне курыкмагыз. Тегендә мондай бала нәрсә булса, корал куллану кирәкми, ләкин эшләгез үз эшегезне. Ә син кая киттең үзең? Бу нәрсә дигән сүз. Менә әгәр дә шушы ГКЧП җиңеп чыккан булса, ул алар ягында да түгел. Ул бу якта да түгел. Нейтраль. Әйе. Ул кала президент булып. Аның уе һәм фикере. Әлбәттә монда куркаклык инде, әлбәттә аны әйтәсе дә юк. Юк, курыкмаслык та түгел бит инде. Шушы кадәр җаваплы иде. Мин аны гаепләп кенә әйтмим. Адәм баласы бит инде. Адәм баласына курку дигән нәрсә дә керә. Аның киткән чагы да була, кайткан чагы да була. Моның нәкъ шушы курыккан, шикләнгән вакытында бу. Әгәр дә ул менә шушы вакытта чын мәгънәсендә илне үзгәртеп кору юлына баскан булса, үзгәртеп кору юлына. Нәрсә дигән сүз ул? Республикаларга ирекле рәвештә теләсәгез керәсез, теләмәсәгез кирмисез шушы дәүләткә. Менә шул вакытта әлбәттә күпләре кала иде. Мин әйтмим, Балтик буе республикалар. Алар китә, аларны кишләп, куып, кыйнап киттеләр монда. Сталин кыйнап китте аны. Алар китсен, киткәннәр китсен. Бәлки тагын кайткан да булырлар иде. Инзур Ризакович, менә без соңгы 100 еллык тарихы дигәндә, Татарстанның инде аның 70 елы менә шушы ТАИСР белән булса, аның 30 елы безнең инде Татарстан Республикасы моннан 30 ел элек була инде, бу елдан исәпләсәк, бәйсезлек турында декларация кабул ителгән чордагы тарих дип әйтергә кирәк. Менә бу чорның башлангычында дип әйтик. 90-нчы еллардан соң без үз конституциябыз белән Мәскәү белән Никарадагы шартнама нигезендә яшәдек. Салымнарның 70% үзебездә кала иде. Шулай иде. Инде бу хәлләрнең бүген нәкъ менә киресе күзәтелә. Ягъни салымнар нәкъ турдан-туры пропорциональ рәвештә 30% бездә кала. Шартнама инде юк. Инде конституция белән минем әйтүемчә, уйлавымча, безгә бик яшәргә ирек бирмиләр. Моның шулай икәнлеге менә безнең ана телләре белән булган проблема, моның ачыктан-ачык мисалы. Әйе, ләкин менә монда 90-нчы елларның менә бу Россия белән сөйләшүләрне
аңлату керек. Декларацияны кабул иттек. Жеңіл түгел, жеңіл болмаданы кабул итү. Әлбәттә. Безнең декларациябыз нәкъ менә шушы особый позицияга юл бирде. Нәрсә дигән сүз? Безнең декларациябызда без Россия составында күрсәтелмәгән. Күрсәтелмәгән. СССР составында күрсәтелмәгән. Ни өчен? СССРга әле безнең ирекле рәвештә кергәнебез юк. Ә Россия, әгәр дә без үзебезне Россиядә күрсәтсәк, безнең союздаш республика булу максатыбыз юкка чыга иде. Ә ничек яшисез Россия белән? Договорлы рәвештә. Особый позиция менә шунда тора. Менә Мәскәүне шуңа күндерү кирәк иде. Күндерү, без таркатмыйбыз. Киресенчә, аны ныгытабыз, аңа башкача яшәү мөмкинлеген тудырабыз. Һәм инде икътисади рәвештә сөйләшүләрдә булды безнең. Бүген без әйтергә кирәк кабат менә шундый тарихи бер чор кичерәбез. Россия президентының еллык юлламасыннан соң бүгенге көндә бит инде безнең конституцияга хәзер үзгәрешләр кертү бара, тәкъдимнәр бара, эшче төркем эшли Мәскәүдә, шул вакыттан да безнең Татарстан вәкилләре дә катнаша. Менә бу нисбәттән бу үзгәрешләр конституциягә кертелүче республикаларга, милли республикаларга һәм субъектларга һәм учратында безгә Татарстанга нинди ягы белән уңай һәм тискәре мөнәсәбәтләр булыр. Уңай ягы бер. Халык хәзер бер фикергә килде. Безгә үзебездән башка бер кемгә дә таяну мөмкинлеге юк бүген. Телен кем яклый? Үзе. Динен кем яклый? Үзе. Яшәешен кем яклый? Үзе. Бөтенесен халык үзе. Әлбәттә бар безнең, мин әйтмим, менә мин Тимер Шәрипович бик күп эшләде инде, аны махсус рәвештә әйтеп үтәргә кирәк. Махсус рәвештә договорлы республика булуыбызга аның өлеше искиткеч инде. Ул шушы иң җаваплы чорларда республика башында торды. Һәм инде әйтергә кирәк, Россиянең иң күренекле сәясәтчеләренә әверелде. Әгәр дә менә без 1994 елгы договорны кабул итмәгән булсак, ул бөтенләй башка була иде. Анда нәрсәне әйтергән? Ул искиткеч документ ул. Искиткеч. Беренчедән безнең вакаләтләр таныла һәм күрсәтелә. Менә безнең 18 вакаләтебез, менә Россиянеке, менә монысы уртак вакаләтләр. Һәм моны дөнья җәмәгатьчелеге кабул итте, гомумән ниндидер эталон рәвешендә. Чөнки башка җирләрдә дә әйтик, Европа илләрендә дә шушындай таркалу нәрсәләре бара иде. Һәм менә сөйләшүләр вакытында кай вакыт безнең алар сөйләшә вакытында безнең менә шушы договорны эталон итеп күрсәтәләр. Нәрсә дигән сүз? Беренчедән республикаларның таныла суверенлыгы, икенче яктан дәүләтнең бөтенлеге сакланып кала. Безнең менә шундый документ иде ул. Инде Закиш, бераз аңлатып китик әле. Менә бүгенге көндә конституцияга кертелүче ул үзгәрешләр, әйеме? Ул мәсәлән субъектларга бер нинди üstünlükler birmi bulup çıgamı? Bu unitar dövlətə kitirə торган adımlar дип әйтәсегез киләмсез буны. Ягъни бу үзәкләштерүгә китерә дип әйтүме бу? Бик дөрес. Менә иң авыр сорауларның берсе. Ләкин ул җавап таләп итә. Нәрсә? Бер республикада өстенлек юк. Ләкин бар бер республика. Безне калдырдылар. Безнең һәр бүген договорыбызда юк. 2007 елгы безнең шартнамабыз юкка чыкты, аны дәвам итәргә теләмәделәр. Ләкин ул шартнама Татарстан өчен бер әйбер дә бирмәйде. Аның эчтәлегенә караганда. Тик исеме генә. Без менә бүген исеме түгел, җисеме белән яшибез. Җисеме. Әйтәм бит, татар уянды. Уянды чын мәгънәсендә бүгенге көнне. Икътисад Татарстан Россиянең башка бик күп төбәкләре таркалыш, икътисади таркалыш, авырлык, хәерчелек, әллә нәрсәләр. Татарстан алга бара. Татарстан икътисади яшәү мисалын бирә тора. Икътисади яшәү мисалын тора. Нефт эшкәртү. Безнең суверенлек юлына баскан чагында нигездә безнең нефт эшкәртү дигән нәрсәнең башы гына иде. Бүгенге көнне без әйтә алабыз, безнең 85%-ка якын нефт эшкәртелә үзебездә.
Ул нәрсә дигән сүз нефт белән түгел, аның аннан алган Шимал белән. Шимал белән сәүдә итү. Шушында юл ачылды да ул һәм ул барды. Заводлар төзелә торалар көн сайын диярлек. Чит илләр белән мөнәсәбәтләр. Без бит бәйсез дәүләт кебек эш итәбез. Безнең бүгенге президентыбыз Татарстанның бер илдән икенче илгә аралашып төрле рәвештә Татарстанны башка илләр, дөньяның башка дәүләтләре белән якынлаштырып, алар белән уртак эшләр эшләүгә алып бара. Шушы рәвештә. Без нигездә бүгенге көнне без менә шушы дөнья мөнәсәбәтенең элементы без кабул ителгән фактик яктан. Менә тагын бер үзгәреш Путин тәкъдим иткән Мәскәүдә бит инде президент каршында дәүләт советы бар иде. Хәзер бу дәүләт советын инде дәүләт органы буларак конституция белән дә ныгытып, аны дәүләт органы итү турында сүз бара. Ягъни Россия дәүләт советы. Бу орган әгәр дә барлыкка килгән очракта, моның максаты нидән гыйбарәт булыр микән? Һәм безнең бит Татарстан дәүләт советы да бар. Һәм шул рәвешле Татарстан дәүләт советына үзенең исемен үзгәртергә туры килмәсме? Әгәр дә үзгәртергә туры килсә, нинди вариант тәкъдим итәргә мөмкин? Беренчедән, Россия конституциясендә Татарстанныкында былай гына үзгәртеп булмый. Алар референдум рәвешендә кабул ителделәр. Һәм бу үзгәртүләрне тик референдум белән генә эшләп була. Закон буенча эшләгән чагында, юридик яктан. Икенче яктан. Әлбәттә, президент постыннан Путин китә икән, дәүләт советының җитәкчесе була икән, ул аның кулыннан власть китте дигән сүз түгел. Власть аның кесәсендә үзе белән йөри. Кем генә булып утырса да, аңарда ул власть. Әгәр дә башка президент икән, аның андый власты юк дигән сүз. Шуның өчен бер нәрсә дә үзгәрмәй, фактик яктан. Шундыктан без әйтә алабыз, безгә менә шушы бер урыннан икенче урынга кешеләрне күчереп утырту гына түгел, гомумән дәүләти үзгәрешләр кирәк Россиянең үзенә. Менә шушы бер партиялык системасыннан китү кирәк. Һәм ул булачак әлбәттә, анда сүз дә юк. Чөнки дөнья үзе шуңа китерә. Башка мөмкинлеге калмый Россиянең, чөнки бит халыкның яшәеше дигән нәрсә бар. Ул яхшырамы бүген көнне? Начарланамы? Ә бит иң беренче максат дәүләтнең ул халык булырга тиеш. Аның яшәеше, аның мөмкинлекләрен тулысы белән тормышка ашыру. Шушы булырга тиеш. Ә бүгенге көнне без ни кызганыч башка нәрсәне күрәбез. Башка нәрсә. Менә бу эшче төркем агзалары арасында төрле тәкъдимнәр яңгыратучылар бар. Шул ук вакытта мәсәлән Конституцияга төп дин итеп православ динен кертү, төп милләт итеп рус милләтен күрсәтү дигән тәкъдимнәр дә яңгырады. Аннан килеп менә бу милләтләр мөнәсәбәтендә күп милләтле халык сүз тезмәсен, күп халыклы Россия милләтенә үзгәртү тәкъдиме бар. Менә бу бер яктан караганда әллә ни үзгәреш юк кебек име, күп милләтле дә, күп халыклы да, моның төбендә нәрсә ята? Беренчедән, бу зур филологик хата. Филология ничек инде була ала многонациональный народ? Ничек була? Многонациональный народ халык, ул нация айырым, үзе бит ул, үзе бердәмлек. Ничек многонациональный народ булсын? Элек язылганы бик телесе иде аның, бик телесе иде. Ягъни күп милләтле? Күп милләтле Россия халкы. Россия халкы. Ул бик дөрес ул. Әйтәләр, менә русны, Зюганов та чыкты шушы тәкъдим белән, менә ди, монда ди русларның нен күрсәтергә кирәк ди. Ролен. Ролен ди күрсәтергә кирәк ди. Әле ул нәрсә ди? Незамедлительный ди. Син 30 ел элек нәрсә эшләдегез сез? Нәрсәгә незамедлительный бүгенге көнне? Әгәр дә син конституцияга яздың исә, дөнья Россия үзгәрәме? Берәү әйтә, шунда бәхәс алып баручыларның берсе әйтә. Сначала ведь было слово, мин әйтер идем дистеп, было это ведь Божье слово. Не в балаболке какого-то слова, а Божье слово. Ансы икенче мәсьәлә, Аллаһы Тәгалә ул. Икенче. Шуның өчен конституцияга нидер сүз язып кына үзгәртеп булмый бер нәрсәне дә. Яшәешне үзгәртү кирәк. Бүгенге көндә без әйтә алабыз, әле бүгенге конституцияда эшләми аны.
Эшләми бүгенге конституция. Бүгенге көнне конституция, закон ул Путинның әйткән сүзе. Тик шул гына. Шуның өчен безгә әлбәттә чын мәгънәсендә эшли торган конституцияны яшәешкә карап итәргә кирәк. Иң беренче чиратта яшәеш. Рус халкының роле ул билгеле. Аны ассызлыклап күрсәтү һич кенә дә кирәк түгел. Ул билгеле, язмасаң да аны һәркем таный. Һәм ул шулай булырга тиеш тә ул. Без аңа каршы чыкканыбыз юк беркайчан да. Хәзер дин Кирилл бүгенге көнне православие фактик рәвештә инде ул дәүләт дине. Кириллны йөртәләр дәүләт эшлеклесе рәвешендә иң югары мәртәбәләр күрсәтеп йөртәләр аны бүгенге көнне. Шуның өчен монда яздыңны, язмадыңны бүгенге көнне православие ул дәүләт дине фактик яктан. Ул булырга тиеш түгел. Шуның өчен диннәр тигезлеге. Мин Татарстан нәрсә әйтәм? Менә безнең Татарстаныбызда диннәр тигезлеге һәр вакыт. Халыклар тигезлеге. Мисал, менә Татарстанның шушы яшәеше ул мисалы яшәеш. Барысы эчендә Россия өчен генә түгел, гомумән дөнья өчен. Шуннан да менә читтән килгәннәр дә күбесе таный, күрә. Менә бу безгә мисалды. Шушы рәвештә яшәү. Чөнки без күрәбез бит бүгенге көнне дин ара мөнәсәбәтләренең нинди икәнен, диннәр арасындагы мөнәсәбәтләрнең нинди катлаулы икәнен күрәбез, без мисал биреп торабыз. Индус Ризакович, менә Россия конституциясына үзгәрешләр кертү шул кадәр әле килеп терәлгән идем, ашыгыч идем ул. Менә бу еллык юлламадан соң менә шулай төбәп әйтү, ул нәрсә белән бәйле? Инде менә ил әллә безнең идарә итү системасы, икътисад системасы ниндидер бер төпкелгә килеп терәлгән булып чыгамы? Уйлап карасаң. Нәк шулай төпкелгә. Менә Путин инде шушы үзенең эше белән юк менә чыгу юллары. Менә шушы рәвештә чыгабыз. Халыкта ышаныч тудыру. Менә бу халыкта ышаныч тудыру өчен эшләнгән максат. Шушы рәвештәге үзгәрешләр. Хөкүмәттән Медведевның китүе, башка кеше килүе, эш бит анда түгел. Эш бит инде мин әйткәнемчә, власть кем кулында? Власть ул бер кеше кулында бүгендә. Шулай булгачтан бүгенге көндә без әйтә алабыз. Халыкта әлбәттә ышаныч тудыру кирәк, ансы дөрес, ләкин ул реаль ышаныч булырга тиеш. Чын мәгънәсендә халыкның яшәешен яхшы якка үзгәртә торган булырга тиеш. Әгәр дә шулай булмаса, ул иртәгә үк билгеле була, бу эш тормышка аша алмады. Халыкның яшәешен яхшырту дигәннән, безнең бит менә ил күләм Россия масштабында хәзер 12 юнәлештәге милли проект гамәлдә. Бу инде милли проектларны хөкүмәт утырышында да һәр вакытта да ассызыклап килделәр, үтәлешен тикшереп, ягъни Медведевка учрында ничектер кисәтүләр дә булмады түгел, милли проектлар безнең аксый, алар тиешенчә дәрәҗәдә алып барылмый, эшләнмый дип. Ул милли проектлар безне менә шушы халыкның яшәү рәвешен яхшыртуда ни дәрәҗәдә роль уйнар дип уйлыйсыз? Гомумән Россиядә бу проектлар нигездә тормышка ашмады. Татарстан аларны тормышка ашыру мисалын бирде. Аларның күбесе Татарстанда эшләнә, үтәлә. Бу да мисал, Татарстан мисалы. Карагыз Татарстанга, өйрәнегез, Россияны шушы рәвештә үзгәртегез дигән сүз. Бит Татарстан гына түгел, татар факторы дибез. Без бит күрәбез, Россиянең үзендә мисалы рәвештә яши торган татар авыллары бар. Чуашстанда. Юк, мен әйтмәм, Шыгырдан билгеле. Бар Тукай дигән авыл. Бик кызык авыл ул, бик кызык татар авылы. Ничек яшиләр анда? Менә колхозлар бетте. Бетте колхозлар. Халыкка пай дигән булып җирләрен алдылар, кемгә кая китте, югалды җирләр. Мондагы халык үзенең пайларын мәчеткә тапшыра. Мәчет тирәсендә мәхәллә барлыкка килеп, шушы мәхәллә идарә итә башлый. Монда кем эшли? Бер нинди сайлау юк, кем тели шул килә. Монда авыл җитәкчесе дә, мәктәп директоры да, башкалар да үзләре килеп эшлиләр менә шул. Ягъни инициатива өстән түгел, астан килә. Юк, үзләренеке. Менә дигән яшәеш. Шушында башка җирләрдән, шәһәрләрдән халык кайта башлады.
Һәм менә монда, әлбәттә, менә дини фактор. Моны әйтеп үтәргә кирәк махсус рәвештә. Монда менә халык саны, балалар туу артканнан арта бара. Мәктәпкә сыймый балалар. Әйе. Нәрсә эшләргә? Мәчет әйтә, менә безнең класс бүгенге бөтен шартлары белән ителгән медиа класс бөтен нәрсә монда, компьютерда монда бөтен нәрсә, бөтен җайламалар. Укытыгыз шунда. Һәм шушында килер алдыннан балалар bir ел шушы мәктәп аркылы үтәләр. Әзерләнеп, намаз укырга, дугалар укырга өйрәнеп. Булар кем булып булса, чын мөселман татарлар булып. Менә шушындый рәвештәге мисаллар бар бездә. Мордовиядә Березовка бар, Березовка авылы бар. Улы Ирдеган авылы бар. Башка авыллар, башка җир татарлар. Мисаллар җитәрлек. Димәк, татарлар гомумән яшәеш мисалын бирә тора бүгенге көнне. Шулай булгачтын, татарлар чын мәгънәсендә Россияны ныгытучы фактор. Тагын бер соравым, менә шушы юллама белән бәйле рәвештә, анда президент яңгыраткан фикерләрнең берсе, республика җирле төбәк прокурорлары җирле парламентлар белән килештермичә өстән генә билгеләп куелу тәртибе. Аны шулай ук конституция белән ныгытырга җыеналар. Һәм тагын бер фараз бар, төбәкләрдәге федераль структуралар, тикшерүче структураларда турыдан-туры җирле хакимияткә түгел, турыдан-туры Мәскәүгә буйсына башларга мөмкин дигән фараз. Менә мондый шартларда төбәк җитәкчеләре дип әйтик, республика башлыклары, алар 7 кат тикшерү астында була түгелме? Аларның эшчәнлеге бу республикаларда алып барыр өчен аларга киртәләр кую түгелме бу? Әлбәттә, бу вертикальны ныгытуга юнәтелгән эшләр бу. Ничек инде милли республиканың прокуроры булмасын, налог җыештыручы җитәкчесе булмасын, милициясе, полициясе булмасын, суд үзенеке булмасын, нинди дәүләт ул? Нишләргә тиеш җирле органнар? Менә монда инде әлбәттә тагын әйтеп үтәргә тиешмен. Татарстан мисалы. Җирле менә шушы җитәкченең чын мәгънәсендә абруйлы булып, фактик яктан буйсынып яши торган кеше. Буйсынып шушы җитәкчегә, президентка. Бездә ул шулай. Бездә шулай нигездә алар бөтенесе дә президентка, Татарстан президентына карап тора. Без анда да мисал бирәбез. Мисал. Чөнки әгәр дә вакалатлары булмаса, төбәкнең, республиканың аның киләчәге юк дигән сүз. Мөмкинлекләр киң рәвештә булырга тиеш. Коркырга һич кенә дә ярамый, һич кенә дә. Менә ирек бирү, ирекне тану, менә шушындый юл ачу, ул Россияны ныгытуга юнәтелгән нәрсәләр. Шунлыктан менә бу вертикаль дигән әйбер, ул әлбәттә илне какшата гына ул. Ул бетергә тиеш әлбәттә, ул булырга тиеш. Фактик яктан мин ышанам моңарга. Безнең мисалыбыз башкалар өчен дә мисал булачак. Әйтик Башкортстан өчен, Башкортстан. Безнең инде Башкортстан белән махсус мөнәсәбәтләребез бар. Башкортлар белән махсус мөнәсәбәтләребез бар. Проблемаларыбыз да җитәрлек бар, юк түгел. Ләкин без аларны хәл итү мисалларында бирә торабыз. Шулай булырга тиеш тә ул. Без бит инде бүген донор регион дип әйтәбез, үзебезне донор республика төбәк. Менә хакимият вертикале менә шулай итеп ныгыган чорда дип әйтик, шартларда бу безнең донорлыктан ни файда? Әлбәттә, менә монда соңгы чигенә җитәбез. Соңгы ненә менә шушы рәвештә илне байытып тора торган, чын мәгънәсендә яши торган регион донорлар алар 1-2 кенә хәзер шулай гына калды. Заманында алар 10-нан артык иде. Юк, миңа калса, алар Мәскәүгә кирәк түгел шикелле дә бер яктан. Үз-үзен тәэмин итүче донор регион статусы. Әйе, шул кирәк. Алар белән идарә итәргә кыенрак кебек аларга. Әлбәттә кыенрак, ләкин әгәр дә алар шулай эшләмәсә, алар Мәскәүгә доход бирә алмый. Шуның өчен син ризамы түгелме, аның шушылай эшләвенә юл ачарга тиешсең. Башкача мөмкинлек юк. Чөнки башка регионнарны тоту өчен акча кирәк. Ул акчаны каян аласың? Менә шуннан гына алып була. Әгәр дә менә шушы кысу дәвам итә икән, кыскан чагында бит
Hamma narsa şartlarga da mümkün. Şartlarga da mümkün. Инде килеп Тайсырның 100 еллыгына тагын әйләнеп кайтсак, Индус Ризакович, менә шушындый тарихи даты уңайыннан сез менә татар кешесе буларак күңелегездә нинди хисләр бар сезнең? Нәрсә әйтер идегез сез менә татар кешесенә, татар тамашачысына? Менә татар да шундай әйтем бар. Тырышкан табар, ташка кадак кагар. Татар халкы нәк шундай халык. Нәк шундай халык. Ул ташка кадак кага ала торган халык, һәм шундай мисалны бирә торган халык. Сөнки аның эчке дөньясы, татарның эчке дөньясы дәүләти дөнья. Дәүләти дөнья. Шунлыктан әлбәттә менә шушы хисне без буыннан буынга бирергә, күчереп барырга тиешбез. Буыннан буынга. Киләчәк буыннарыбызда безнең кебек горур, милләтебезне киләчәген күрә торган, динебезне, телебезне яклый торган буыннарны үстерү ул гаилә бурычы, гомумән милләтебезнең бурычы. Әгәр дә без шушыны эшлибез икән, безнең киләчәгебез һичшиксез якты, мин һич шикләнмим, безнең дәүләтебез аякка басачак. Амин, шулай булсын. Индус Ризакович, сезгә бик зур рәхмәт эчтәлекле әңгәмәгез өчен. Ходай сезне сәламәтлектән аермасын. Рәхмәт сезгә.